Башка вакытта керермен, дисең. Гомерләр озын, күрермен, дисең. Юк, юк, юлдашым. Әнкәң тоя. Якында гына диеп куя. Әнә үзе дә капка төбендә көткән, кичә дә көткән, бүген дә. Ашыгам, әнкәй, тамак тук, дидем. Чәй эчәргә дә вакыт юк. Үзләре белән озата бара бит. Кара борылып, әнкәй, кала. Болай да кердем бик азга инде, кире кил, бала, бер назла инде. Рәхмәт, әнкәй, дип, ике генә сүз әйтче, әйт, бала, бик тиз, тиз генә. Юк. Борылмадым. Кире бармадым. Һәм үзем дә мин бик соң аңладым. Узып барышлый, соң кайткач кына әнкәмне мәңге югалткач кына. Кадерле дуслар, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезне 8 март көнне сәгать 6-да Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә су буеннан әнкәй кайтып килә дигән концертка чакырабыз. Концертта Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәүләт ансамбле, Айгөл Хәйри, Рөстәм Насыйбуллин, Илгиз Мөхетдинов, Рөстәм Рахматуллин, Мирас инструменталь ансамбле һәм мин, Айдар Фәйзрахманов катнашачакбыз. Бергәләшеп, әниләребезгә үзебезнең матур-матур җырларыбызны, шигъри юлламаларыбызны җиткерербез. Аларга мәдхия укырбыз. Без сезне көтеп калабыз. Рәхим итегез, билетлар сатуда.